MTV. Xeyirli saatdə dostlar. Barınızға da yaxşı keyif tilab, Tatar estradasının siz yaratqan jırları toplanğan muzikal beyiklik hit paradın başlarga aşığı eməli. Bugün rezidentlarımızın tiyişli basqışlarga sizden bilen men, Ramil Şərəfiyev ornaşdırımın. O arada Jiyevlilər günündə bilgiləb ötərimiz. Jırçılar bilen Jiyev yürü həm bunun üçün qulay bulğan urunlar torunda aralaşıb alırız. Muzikal beyiklikə urməli başlı. Hittir. Muzikal beyiklik hit paradı qaqidələrinə doğru qalıb, bugün Leysan Mahmutov bilen tobulaşırız. Lakin birşılar orun yox. Avtor başqarışı bik bizdən yana jırı bilen bizge qoşulur. Əligə Məhəbbət tamçıları klibin hit paradımız qısalarında sıngı tapqır qarabızıq. Аслымны кигенегіз, күклімі кигенегіз, скажите, пожалуйста, кім сіздің сүйгенегіз? Алалымы, келалымы, терезеңе бірдеңе, ерем бұларсың деп бұрқан мәләнін дейбәнірәңі. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Рамиль Шарапов. Бүгінгі премьерабыз нәқта шул егіттен. Пародист, юморист, алып барушы, жыршының кел утыр яныма жырына төшерілген шаян клипні біргәләп қарай. Ихтибар экранларға қарайбыз. Gül kirek demedin, көңілге от салдың, шуңа сайладың. Үзіңе қараттың, үзіліп яраттым. Хәзір кирәк түгел миңа башка біреуде. Кел отыр яныма, ялгызсың жаныма, сөйіп қара әлі бір тағыны да. Кел отыр яныма, ялгызсың жаныма, сөйіп қара әлі бір тағыны да. Bilgine көңелде, сүзләрің бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, жаным минем дидең. Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызсың жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызсың жаныма, сөйеп кара әле бер тагыны да. Көңілнің қияшы, Құдайдан сұраған бәқіт юлдашым. Бірші бір қолыңны, барыр юлларымны, бары тілім сенің білән генә үтәргә. Кел утыр яныма, ялгызсың жаныма, сөйіп қара әлі бір тағыны да. Кел утыр яныма, ялгызсың жаныма, сөйіп қара әлі бір тағыны да. Кел утыр яныма, ялгызсың жаныма, сөйіп қара әлі бір тағыны да. Кел утыр яныма, ялгызсың жаныма, сөйіп қара әлі бір тағыны да. Кел утыр яныма, сөйіп қара әлі бір тағыны да. Кел утыр яныма, сөйіп қара әлі бір тағыны да. Кел утыр яныма, ялгызсың жаныма, сөйіп қара әлі бір тағыны да. Кел утыр яныма, ялгызсың жаныма, сөйіп қара әлі бір тағыны да. Сөйіп қара әлі бір тағыны да. Сөйіп қара әлі бір тағыны да.
Hit paradımızны Болгар кызлары триосы белән башлап җибәрәбез. Кызлар җыяу йөрергә ярата. Һәм ни гаҗәп, барысы да бер урыннарда йөри икән. Кай вакыт хәтта ялгыш кына бер-берсен очраталар да, очрашкач инде бергәләп йөриләр икән. Ләйсән һәм ике Айгөл башкаруында Лейтенант җырын тыңлап, үзенчәлекле клипларын карап узыйк. Болгар кызлары бүген 9-нчы. Лейтенант пәйдә була, туктарга дип әмер биреп, бер кулын уңга суза. Минем кузгалып китүне күзләп торамы чаттан, көндә сорый таныклыкны, белсә дә аңлаятам. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктатасың, ачуны кузгатасың, на-на-на-на. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктатасың, ачуны кузгатасың, на-на-на-на. Лейтенант егет, иртә таңнан торгансың, әле инде чынлап торып, миңа гашык булгансың. Минем кузгалып китүне күзәп торамы чаттан, көндә сорый таныклыкны, белсә дә аңлаятам. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктатасың, ачуны кузгатасың, на-на-на-на. Hey, лейтенант, лейтенант, нигә дип туктатасың, ачуны кузгатасың, на-на-на-на. Татар эстрадасының үзенчәлекле дуэтларының берсе Гүзәлия белән Хаким тандемына да тукталып үтик. Гүзәлия җәй көне җәяү йөрергә ярата. Автор башкаручы өчен кайда йөрү түгел, кем белән булу мөһимрәк. Шуңа күрә ул айрым бер урында билгели алмады. Ә менә Хаким айруча кичке Казан буенча җәяү йөрергә ярата. Егетне Казан яр буе, Бауман җәяүләр урамында һәм гомумән Казанның иске тарихи урамнарында очрата аласыз. Sensiz gönlerimnin ay kıyarsız ötken günlerim, seni kötüp üksel
Өксіп yıllап Юшләнгән мамык мендәрем Сизәсеңме, синсез йөрәгемнең дөрләп түгел, пыскып януы бер рәхәтен күрмим бу дөньяда, бу тормышта синсез калуымнан. Безнең ара кулсызыма гына ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда? Безнең ара кулсызыма гына ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда? Ишетәсеңме тавышымны минем, өметемне өзмим көтәрмен. Синең күзләреңә генә карап, әйтер сүзе калган йөрәкнең. Безнең ара кулсызыма гына ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда? Безнең ара кулсызыма гына ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда? Син кайдасың хәзер, мин кайда? Безнең ара кулсызыма гына ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда? Безнең ара кулсызыма гына ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда? Гүзәл Әхмәдиеваның тимер аты бар. Һәм шуңа күрә дә яшь башкаручыга җияү йөрергә туры килми. Якындагы кибеткә чыкканда гына машинасыз булам. Калган вакытта гел машинада дип сөйләде ул. Ләкин сирәк булса да, дус кызлары белән очрашкач, Гүзәл Казансу яр буеннан йөрергә ярата. Без аның Китәм димә җырын яратабыз. Шуңа күрә бергәләп карыйк. Китәм димә, әйтмә китәм диye. Синсез яшәү мөмкин түгел бит. Җан җылыңны тоеп янәшәңдә яшәр идем иркәм рөхсәт ит. Җан җылыңны тоеп янәшәңдә яшәр идем иркәм рөхсәт ит. Китәм димә, әйтмә китәм диye. Газаплама минем күңелне. Кояшсыз көн, айсыз төннәр белән каплама син тормыш күңелемне.
Hit paradımızın 6-cı basqışında jırlıq ailə Alsu həm Azad Fazlıyevlar. Gastroller bik көп болу səbəbli Fazlıyevlar көпчілік vaqtın maşinada uzdura. Onların jiyau yürüyü үйdən maşinağa, maşinadan birər mədəniyyət yurtuna həm kirisinçə. Lakin onlar yaş student çaqlarında jiyau yürüy тұрған bulalar. Ул vaqtlarını sağınıb iskala Fazlıyevlar. Жетәкләшіп Бауман урамından uqırğa barırlar. Үзі біріміне romantik idi deyib iska aldı Alsu. Ул әле дә табылмаган. Кайбер галимнәр фикеренчә, хәзинә әле дә Әҗим мәчете астында ята. Димәк, бабай мине алдамаган. Әҗим мәчете? Хәзинә? Күзләрен карасы бигрәк сагындырды, ышкыннары йөрәктә утта яна. Җилләренең җитезен җигеп җилкәннәремә, очам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда мин беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Җилдә, буранда мин беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Alganiyim. Hazır kaytabız aniyim. Иллегә илле. Кая телисең? Шунда алып барам. Мин сине жанашым, елмаеп каршылармын, ягымлы карашларым иркәләр. Яраткан йөрәкләр һичшиксез кавышалар, мәхәббәткә юк бит ул киртәләр. Җилдә, буранда мин беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Җилдә, буранда мин беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Һәр яраткан парада аерым булган чакларда безнең кебек саныйм үткән минутларны. Сагыну моңына төсеп ничек булса да, бер көтеп алыгыз ярыларны. Җилдә, буранда мин бер нәрсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Җилдә, буранда мин беләсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең, синең янарыңа. Синең, синең янарыңа.
Әле дә син бар әле дип шаң кагучы Ләйсән Гыймаева җәяү йөрергә ярата. Гомумән аларның гаиләсендә кичке аштан соң йөреп кайту традициясе дә бар икән. Ләйсән үзе аеруча бәби көткән вакытта күбрәк йөрергә тырышкан. Урманда, төрле паркларда сәгатьләр буе бер үзем йөри идем дип елмаеп искә алды ул. Хәзер Ләйсән ялгызы түгел, кичкенә Зәйнәп белән саф һавага чыга. Әле дә син бар әле клибы белән Ләйсән Гыймаева 5-нче. Бердән-берем тугры юлдашым син, авыр чакта күңелдә васа. Киләм мәңге синең яннарыңда, тик синеке булып каласың. Син бәхетем минем иң якыным, сөю уты салдың җанымга. Син булмасаң ничек яшәр идем, әлдә син бар әле янымда. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Bu dünyanın bütün məşəqqətin unuttura senin nazların. Tik singere canlı jılatırlıq İng matır sözler tabasın. Seni bəxetim benim iң yakınım, süyü uta saldım canıma. Sen bulmasan nişik yaşar idim, elde sen var әле янымда. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Син бәхетем минем иң якыным, сөю уты салдың җаныма. Син булмасаң ничек яшәр идем, әлдә син бар әле янымда. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әлдә син бар әле, әле. Чиратта Диана Тажетдинова. Ул бүген хит-парадыбызның 4-нче баскычында. Җырчы җыяу йөрергә яратмый. Хәер, аныкы кебек лексус машинасы булса, күпләр бөтенләй җыяу йөрмәс тәйдәле. Диана машиналар яратуын яшерми. Тәгәрмәче булган бар техниканы яратам ди ул. Әллә нигә бер генә җыяу яки велосипедта йөреп кайта алам дип сөйләде башкаручы. Диананың ялгыз да түгел, парлы да түгел клибына күчигәле.
bulsa da mehabbet tugel. Yollar bir bulsa da uylar ayrılsa da atlar biz meni şulay kövgel. Yalnız da tugel, parla da tugel. Hisler bulsa da mehabbet tugel. Yollar bir bulsa da uylar ayrılsa da atlar biz meni şulay kövgel. Söylerge jitmez yürek türünde sağışım bitmez. Şuşu haletim man şişmese de minen ol gitmez, canımdan gitmez. Yalnız da tugel, parla da tugel. Hisler bulsa da mehabbet tugel. Yollar bir bulsa da uylar ayrılsa da atlar biz meni şulay kövgel. Yalnız da tugel, parla da tugel. Hisler bulsa da mehabbet tugel. Yollar bir bulsa da uylar ayrılsa da atlar biz meni şulay kövgel. Yollar bir bulsa da uylar ayrılsa da atlar biz meni şulay kövgel. Atlar biz meni şulay kövgel. Ли Шәмсина хәзер Мәскәү кызы. Яшь башкаручы гаиләсе белән баш калага күченеп китте. Әмма моңа карамастан ул Казаныбызны бик нык ярата. Казанда озак торганым юк. Шуңа күрә дә гадәти урыннарда йөрим дип сөйләде яшь башкаручыбыз. Дуслар, әгәр дә Лияны күрәсегез килсә, аның Инстаграмын күзәтеп барыгыз. Кыз анда адым сайын фото-видеолар кертеп тора. Алар ашаның кайда булуын да бик тиз белерсез. Уйларымны белмисең җыры белән Лия бүген 3нче урында. I wanna be mad. Do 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 do. Yaşıp geliysin, dolusun getirilü sebepler. Nefretlip qarab üzükne özesin, biting bulup değeri yeşiller. Rencidir ya diyen uyum yok da, başka şerlekin koymuşsun. Yüreğimde şişme gebe korup, durğan kislerimni duymuşsun. Yüreğimden döktüp iterim, tipkelerin iyiye sezimiysin. Yoldasın işte kimi bir, esinlerimden bilmişsin. Yüreğimden döktüp iterim, tipkelerin iyiye sezimiysin. Yoldasın işte kimi bir, esinlerimden bilmişsin. Ничек әйтергә дә сүз тапмыйм. Ялгыз калдырырга ашыкмашы, күңел ишекләрен мин япмыйм. Йөрәгемнең дөртеп итереп, типкеләрең нигә сизмисең? Юлдасың кичтә килми бир, син уйларымны белмисең. Йөрәгемнең дөртеп итереп,
muhabbat gereğinde Yuvaltırga hiç de dilemeyim bir Durmuş muhabbat gereğinde Yüreğinin düp düp iterip Tepkilerin niye sezemiysen Yuvaltasın hiç de kelime bir Ey senularımı bilemeysen Yüreğinin düp düp iterip Tepkilerin niye sezemiysen Yuvaltasın hiç de kelime bir Ey senularımı bilemeysen Yuvaltasın hiç de kelime bir Ey senularımı bilemeysen Ey senularımı bilemeysen Ey senularımı bilemeysen Muzikal biyikligimizning ikinci basqışında Rifat Zaripov. Ul әле дә яратасыңмы дип җырлавын дәвам итә. Темабызга килгәндә Рифат гомумән җәяү йөрми. Йөри ала, әмма вакыты да, кирәге дә юк. Машинасы бар бит Рифатның. Ләкин җырчы бу процессның сәламәтлек өчен файдалы булуын аңлый. Һәм шуңа күрә әллә нигә бер җәй көне чүп түгәргә чыгып керәм дип шаяртты безгә. Экраннарда яратасыңмы җыры белән Рифат Зарипов. Yaratasınımı deysin sen sözüme durup barap Emin yürü şu sıravını eytirem kavat kavat Yaratasınımı deysin sen sözüme durup barap Emin yürü şu sıravını eytirem kavat kavat Yaratasınımı deysin sen cevabın bir de bilesin Eytmezsem de bir cevapçı gözlerimden göresin Yaratasınımı deysin sen cevabın bir de bilesin Eytmezsem de bir cevapçı gözlerimden göresin Vurmuşsun что ли? Bana bir senin любовь Люби Yaratasınımı deysin seni gözlerin cevapçı de Benim gözden suyu taşı gözleri bəxtlər gele Yaratasınımı deysin seni gözlerin cevapçı de Benim gözden suyu taşı gözleri bəxtlər gele Gelimin türüne yazılgan senin isim Esin haman gözle barap Yaratasınımı deysin Gelimin türüne yazılgan senin isim Esin haman gözle barap Yaratasınımı deysin Yaratasınımı deysin seni gözüme durup barap Emin yürü şu sıravını eytirem kavat kavat Yaratasınımı deysin seni gözüme durup barap Emin yürü şu sıravını eytirem kavat kavat Yaratasınımı deysin seni cevabın bir de bilesin Eytmezsem de bir cevapçı gözlerimden göresin Yaratasınımı deysin seni cevabın bir de bilesin Eytmezsem de bir cevapçı gözlerimden göresin Gelimin türüne yazılgan senin isim Esin haman gözge barap Yaratasınımı deysin Gelimin türüne yazılgan senin isim Esin haman gözge barap Yaratasınımı deysin Esin haman gözge barap Yaratasınımı deysin Приятно создать. Һәм ниһаят, хит парадыбызның абсолют лидерын каршы алыгыз. Бүген безне беренче урында янәдән Иркә сәламлый. Җырчы Казан буйлап җәяү йөрергә ярата. Кай вакыт уйланып үзем дә белмәгән урыннарга килеп чыгам. Тарихи биналарга тап булам дип сөйләде ул. Татар эстрадасының популяр җырчысы икебезгә бер җыры белән беренче урында.
Ишкеннер сайын әйтеп туя алмыйм, әйтәселәрем килә яңадан. Әле дә ярый күңел күзләре бер-беребезне күрми калмаган. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер Икебезгә бер яна утыбыз, кайнары җитәр гомер буена. Сине күргәнче мин әле бердә яшәмәгәндә сыман тоелыр. Икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер Күзләрдән күзне килми аласы, кел карап кына килә торасы. Кая барсам да нурын сибүче, син генә бит ул күңлем кояшы. Икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер яна утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер Бүгінгі менә шулар. Барыгызга да күңелле, продуктив эш атналары теләп, мин Рамил Шәрәфиев сезнең белән саубуллашам. Киләсе атнада да шушы ук вакытта очрашырбыз. Сау сәламәт булыгыз, җыяу йөрегез. Күрешкәнчегә кадәр. Чао. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.